Мончага менә малларны ичәргә бакча сибәргә. Бәкер авылының 1 май урамында яшәүче Гыйләҗевләр һәр көнне шулай күршеләреннән шланг сузып, зур савытларга су тутыра. Үзләренә тамчылап кына килә. Аның белән бакчага су сибеп тә, малларны эчертеп тә булмый ди алар. Без даже насос белән су ала алмыйбыз. Су килми насос белән. Бу менә шей куярга, кир юарга җитми. Шланганы тоташтырабыз да, менә монда соединениегә шланг тоташтырабыз. Кышкыны мин менән алам да, атып туңа бит. Җыям да, нигә теге түгәрәкләтеп, игә кертеп куям. Болай шитенәк инде ул. Бу мәсьәләне хәл итү өчен я үзәкләштерелгән су трубаларына тоташырга, я йорттан 50 метр ераклыкта урнашкан колонкадан шланг сузарга кирәк ди Гыйләҗевләр. Әмма күршедәге Сабировлар ул колонканы үзләренеке дип саный икән. Мин каздым, үзем варттым, әти белән. Материалларны каян алдыгыз ул вакытта? Сатып алдым, каналым. Трактор кемнеке иде? Иштан Әлмәттән алып кайттым. Аннары 2 ай командировка кереп кайттым шуның өчен. Бушка. Бу авылга үзәкләштерелгән су үткәргеч узган гасырның 70нче елларында сузыла. 1982 елда 1 май урамында яшәүчеләр аннан үз урамнарына да су кертә. Яни ул вакытта уже кайнанам картайган, суга интеге булар, яшь чагында фляг белән сулар ташыганнар инде. Аннан соң инде әти главврач белән сөйләшеп, алар инде моннан су керттеләр. Ул вакытта ул шушы суны керткән, ул миңа сөйләде инде. 1 ай менде бесплатно эшләдем командировкада. Әмма авыл халкы ул вакытта бер Сабировлар гына эшләмәде. Бу урамда яшәүчеләр бергәләп башкарды ди. Трактор белән казыганнар әйе. Ул аны тракторны алып кайтканмы? Ничек менә шулай дип, Вайнатамның әйтүе шулай. Алмас действительно алып кайтты. Трактор дип трубалармы? Ну алар берлектә эшләгәннәр шушыны. Шушы халык күмеште, потому что менә анда колонканы куйдылар инде. Күмеште. Нәтиге колонка, давай колонканы шунда колонка куябыз, сез дә шунда күмешә. Менә шул әзгәнә траншейга күмешләр. Узган ел Гыйләҗевләр урамдагы су үткәргечтән үзләренә яңа турба сузмакчы булган. Сабировлар каршы чыкты диләр. Экскаватор алдында биеп бирде менә Алмас Сабиров. Биеп бирде, казып тормады. Экскаваторга мен акча түләдем, экскаватор кайтып китте. Не согласовав со мной. Алар башта бездән рөхсәт алырга тиешләр иде. Газ турбалары узмыймы икәнен дә ачыкларга, экологларны да чакыртырга, җир асты эшләрен башкарганда хәзер шулай эшләнә. Проекты ясалырга тиеш. Җирле үзидарә башлыгы сүзләренчә, су турбалары муниципалитет җирендә урнашкан. Безнең Искиштирәк авылы җирлеге территориясендә андый казу эшләрен экологлар һәм андый геологлар белән согласование кирәкми. Күрәс, монда теге щебенка белән генә бит инде юллар ташланылган, монда теге асфальт юллар юк. Ниндер җир астыннан үтә торган телефон линиялары неләре бар икән? Без бит аны алдан ук телефонистларны чакырып эшләп теге пробивать итеп урыннарын бит инде колышкаларын куябыз. Әлеге бәхәсле мәсьәләгә ачыклык кертер өчен без юристка мөрәҗәгать иттек. Согласно действующему. Бу линияләр авыл җирлеге территориясендә урнашкан бит. Шуңа аларны беркем дә үз милки итә алмый. Бу гражданнарның күршеләренә каршы чыгуы законлы түгел. Аларның гамәлләре дөресме юкмы икәнен белү өчен прокуратурага мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Алар хокукый бәя бирәчәк. Тагын да дәвам итсә, судка гариза язарга була. Казу эшләре күршеләрнең территориясеннән узып, аның мәнфәгатьләренә кагылса гына, алардан ризалык кирәк. Хәзер авыл советы бу су линиясын рәсмиләштерә башлаган. 1 ел эчендә төгәлләргә җыеналар. Аннан соң авылдагы барлык турбаларны водоканал балансына тапшырачаклар. Бу очракта аларның рәсми хуҗасы булачак һәм барлык сорауларны алар хәл итәчәк диделәр башкарма комитетта. Леногорский районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.